Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Allahu ta'alaning rahmati, salomi barcha bog'da erishsin edi degan tilakda Shiratdagi imomdan siriq degan topshiruvni boshlab yuboramiz. Studiyamizda qonoqda g'aylam ishti imom xatibi Rustam Hazrat Xayrullin. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Va alaykum assalom va rahmatullohi va barakatuh. Rustam Hazrat, bizning endi redaktorlarimiz bitta xidmati yoqdan kelganlar bugungi topshiruvga ham birinchi savol etib, naq mana g'ayla qiymatlarini bog'ishlangan savol azalab qo'yganlar. Biz sizning naq mana shu temada virtuoz bo'laroq bilamiz. Shundan boshlab yuborik taydagiz. Xotinimni yaratmasam, uning bilan yashashni davom ettirganmi degan mana shunday qatlovli savol. Allah'ın rahmeti bilen bu dünyanın hocası Rabbimiz Allah. Bizni de yaratkan Allah. Bizge mehabbetine de bir uşi de aluşi de Rabbimiz Allah. Ol yaratı turunda söz barganda Allah Rabbimiz Allah Kur'an-ı kitabında uzi eyti. Hem belki de sizge nersedir hatınıgızda uşamay hem siz suanın arkasında anı yaratmayı başladığınız. Lakin başka hayırlı yoklar da var. Şul yoktan Rabbimiz Allah bizge tırru hayirlirek. Şuşa hayirli yoklarını elbette şeytan lanet Allah aleyhi bizge naşar yoklarını kursede. Karalı mine sin gül aş pişiresin. Adini bizde bit ul da pişirse yari bit. Sin gül iden yuvasın ul yusada yari bit deyip şeytan ne şuşa narga lanet Allah aleyhi suna ağıza da ağıza. Ağıza da ağıza hem elbette siz mine şuna gül kurgeş kurgeş mehabbet bitti deyip yaratmayayım deyip uylarga tiyirsiz. Lakin bari bir siz onu yaratasız. Şu an kure hayli yokların izlegiz. Hayli yokların kurugiz. Hem gümü men hatın kız ul kim ul muyen. Ul irden ir yasavuşa. Hem ul irini şübke eylendirüşe de. Şu an kure hatınlar siz mine nindi haletke irigizini kitirdik. Şu bızılgan, nitken, Allah saklasın kul kutere başlagan. O başka kiri mine siz onu yaratgan vakitlarına kiri bulgan halge китерегез һәм иншаллаһ бергә-бергә татулыкта балаларыгызны бергә үстерегез. Иншаллаһ, минемчә бу ин шундый камил җавапдыр инде. Шундый гаиләләрдә нинди генә ашырыклар булмый, инде булган ашырыкларыгыз турында сорауларыгыз булса, сез аларны экраннарда күргән адреслар буенча юллый аласыз, ул да булса, Хузур медиа Instagram сәхифәсенә яки узнаем у имама собачка хузур.ру электрон адресыбызга. Без исә бүгенге көнгә килеп ирешкән сорауларга җавапларны эзләүне дәвам итәбез. Алдагы сорау хәзрәт, исламда эвтаназия хөкеме нинди? Эвтаназия, әгәр дә без аны дөрес аңлыйбыз, ул ягъни кеше авырый һәм аны анарга укол ясыйлар һәм ул үлә. Үлә. Менә үлү дә, яшәү дә ул Раббыбыз Алладан. Шуңа күрә безгә ничә яш булсак, булса да, хәтта без әнинен йөрәк астында булганда да, шушы баланы алдыру да, олайгач, картайгач, шире булганда да, анарга үтерә торган укол ясау да, ул бөтенесе гынах, алар бөтенесе тигез кешене үтерү. Хәтта ул хәзрәт ул үзе сорый бит, менә авырта, үтерегез инде мине, әмә эвтаназия матур сүз таптылар, эвтаназия ясагыз миңа ярамый, гынах, Аллаһ Тәгалә шунлардан сакласын иде, без бөтенебез тырышырга тиешбез, әтиебез, әниебез, әбиебез икән, бөтен көч куәт куеп анарга ярдәм файда булсын дип. Менә хәзерге дәврдә менә без бик мәчет буларак хоспис белән бик тигез эшлибез, аларга әйберләр җыябыз, илтәбез. Һәм шуң менә анда җәмәгатьул муслимин шушы үлә торган кешеләр бик бик куркыныч халат, ләкин әниләр ничек шушы бәби янында тырышалар, ничек гомере булсын дип дуа кылалар. Җәмәгатьул муслимин Аллаһ гомерне бирүче, Аллаһ гомерне алучы. Без кул күтәрсәк гынах. Иншалла инде бу сорауда иншалла барып җиткәндер. Шушы сорауны бирүчегә инде бу сорауны юкагына бирмәгәннәрдер. Инде генә авыр хәлгә калсалар да Аллаһ Таала җиңеллекләрен бирсен. Аллаһ Таалагадан ялварып сорыйк. Иншалла җиңеллекләрен, уңайлыкларын Аллаһ Таала үзе бирүче. Хәзрәт алдагы сорауга күчәбез. Кешегә тешләренә винирлар куйдыртырга ярыймы дигән. Гомумән җәмәгать менә Аллаһ субханаһу ва тааля безгә безнең тешләребезне биргән. Һәм мин теге табиб теге аны теге гомумән шундый сораулар табибларга бирелсә хәерлерәк, ләкин дин ягыннан кашан без үз тешләребезне кисәбез. Алар нәрсәдер китерәбез. Нәрсәгә ниятебез нинди тешебез менә матуррак булсын, булган тешләрне юкка чыгарып, менә ул бик дөрес булмас, тыелган Аллаһ сакласын. Әлбәттә, менә хәзрәт минем тешләрем кәкре, аларны турайтсам
кайтсам ярыймы? Ярый. Хәзрәт биткән тешләрне, мәсәлән, алыштырсам ярыймы? Ул ярый. Ләкин булган әйберләрне, матур әйберләрне тигезлемичә, нишләтмичә искусственный әйбер кую бик дөрес булмас. Чөнки шуннан да бу шәрәктә ул винилларны куйган шәрәктә дә тешләрне бераз гына кисергә туры килә, нитә кирә бу ин табигый әй булган әйбергә зыян китерү, үзгәреш кертү. Алдагы сорау: кешегә 2 чәчәк бүләк итәргә ярыймы? Әле башта бу сорауны укыганда әйтәм, 2 букет турында сүз бара микән дип уйлап куйдым әле. Менә әйе, чөнки инде безнең гырыфларыбыз буенча кемдер әйтә так бирергә ярый, кемдер әйтә җеп бирергә ярый, кемдер әйтә җеп ярамый, так кирәк ди. Бу гырыф нәрсә бу, хәзрәт? Бу гомумән, әлбәттә, совет чорыннан калган гырыф-гадәтебез, кашан зиратканы, менә кешене озаткандамы, аларга, мәсәлән, 2 чәчәкләрен куя иделәр. Без букет хатыныбызга букет ясаганда так санлы булсын дип аны тикшереп нишләтеп, әлбәттә ул гореф-гадәт, аның файдасы да юк, зияны юк. Шуңа күрә кеше, мәсәлән, берәр туганыбызга без 2 чәчәген бүләк итсәк, ул дөрес аңламаска мөмкин, безгә үпкәләргә мөмкин. Шуңа күрә бу гореф-гадәтнең зияны юк, һәм аны алып барсак та, иншалла, шушы кешегә авырлык китермәгез, кеше сезнең турында начар дип уйламагыз. Масан шушы гореф-гадәтне үтәсәгез гынахы булмас. Иншалла. Инде алдагы сорау: бокс һәм башка спорт төрләре белән шөгыльләнергә ярыймы? Монда инде гомумән спорт дөньясына күчәбез. Гомумән, җәмәгать, әлбәттә, спорт рөхсәт ителгән әйбер, һәм монда шушы сораудан берничә сорау чыга. Мәсәлән, шул ук без профессиональ спорт дип әйтәбез, кашан кеше бөтен нәрсәне оныта, гел шул спорт, намазында ташлаган, уразасында ташлаган, нишләп ураза тотмыйсың? Хәзрәт, минем чемпионат бит килә, мин менә. Җәмәт, шунда менә чагыштырганда, динме, спортмы? Әлбәттә, беренче урында дин. Беренче урында дин. Шуңа күрә менә ул яктан кашан сайлау килә, намаз укыйммы, турнирга барыйммы, ураза тотыйммы, олимпиадага барыйммы, ул вакытта әлбәттә иң беренче дин. Ул уразаны тотарга тиеш, намазын укырга тиеш. Шуңа күрә менә үз балаларыгызны профессиональ спортка биргәндә шунарга да игътибар итегез. Менә без күрәбез бит, төрле гимнастикаларга бирәләр, башка юнәлешләргә. Шунда менә бала ярар әле бәләкәй вакытында аның гаурәте бер төрле, үскәч, мәсәлән, шушы кыз баланың икенче төрле гаурәт. Менә ул хәзер сезнең кызыгыз чемпион, әмма чыга бөтен гаурәтләре ашык. Ул бит гынахы анарга да, сезгә дә, сез кин тен ана анда йөртәгә. Шуңа күрә булса да, менә без бит күрәбез, мәсәлән, бер елны хәтерләсәгез, волейбол. Волейболма безнең Россия кызлар командасы Иранга барып, Иран командасы белән уйный. Һәм карыйм, безнең урыс кызларыбыз бөтенесе яулыктан. Менә шунда волейбол уйнаганда бөтенесе футбол булдымы, мин хәтерләм. Бөтенесе яулыктан. Бөтен гаурәт җирләре ябык, чөнки Иран әйтте, бездә монда шәрә килеш уйнарга ярамый. Һәм безнең профессионал спортчыларыбыз гаурәт җирләрен капладылар да ниттеләр. Мәсәлән, икенче мәсьәлә шушылы шулук спорт мәсьәләсендә кешегә зыян китерү. Мәсәлән, без анда берәр боевое искусство, һәм син шушы татамига чыгып, анарга кул сындырасың. Әлбәттә, ул ярамый. Менә аны игътибарлы итеп, әйе, мин спорт белән шөгыльләнәм, үзем өчен, башка кешегә спорт вакытында без зыян китермик. Алла сакласын, кемдер сугып күзен чыгарырга мөмкин, тышын чыгарырга мөмкин, менә шуны нитегез. Әлбәттә, кашан урамдамы, игәме, кемдер сезгә бандит керә икән, ул вакытта тышын сындырсагыз да ярый, борынын да сындырсагыз да ярый, ләкин спорт вакытында аны ниту гынах, Алла сакласын. Бу чиракта инде монда сорау биргәндә менә бокс һәм башка төрле, монда инде бокс гына түгел, әмма менә без карап чыгарга тиеш нинди спорт төрләре бар, кайсылары кешегә зыян сала, кайсылары кешегә зыян салмый дип әйтәләр. Шул бокс булсынмы, шул крэш булсынмы, башкалар алар бөтенесә зыянлы да булырга мөмкин. Мәсәлән, син татамига чыгып, аны анарга бер нәрсә сындырырга мөмкинсең. Шул ук, мәсәлән, менә без Россия Ислам университетында укыганда безгә бер данлыклы спортчы, боксер килеп өйрәтә иде. Ләкин без теге
тырышмый идек, ә менә үзебезгә ничек кулын тотарга, ничек суарга, менә шу Алла сакласын авыр хәл булганда, ул кирәк, үзең өчен кирәк, ләкин син чыгып, берәрсенә борынын сындырасың икән, шул борынны сындырган өчен гынах. Бу шырақта сақлану шараларын үйрәну ул хәтта кирәктер дә дигән. Әлбәттә, безгә ирләр өчен ул кирәк. Шуңа күрә менә күп тиге әти-әниләрне сорыйм, нишләп баланы мәчеткә дәресләргә китермисез? Хәзрәт, вакыт юк, гимнастика, инглиз теле, китай теле бөтенесе ул бәлки кирәктер, ләкин ирләр өчен әлбәттә хөнәр кирәк. Әлбәттә, дин кирәк мәчеткә йөрт, шунда ук көч-күвәт кирәк, чөнки аның янында хатыны булыр, аның янында балалары булыр, төрле авыр хәлләр булырга мөмкин, ул вакытта ул басып, шушы гаиләне якларга тиеш булыр. Алла сакласын, ә менә бабаларыбыз шикелле, ватан сугышы чыкканда, бөтен бабайларыбыз ватанны сакларга киттеләр, һәм менә шуңа күрә без үз гаиләбезне, үз ватаныбызны сакларлык хәлендә булырга тиешбез. Бик зур рәхмәт хәзрәт җавабыгыз өчен. Инде алдагы сорауга күчәбез. Урамдагы бар мохтаҗларга да акча бирергә ярыймы дип сорыйлар. Пәйгамбәрбезнең хәдис шәрифләре бар. Кая Расулыбыз саллаллаһу алейһи ва сәлләм нәрсә ди? Сездән сорагач, хәтта ярты хөрмә белән дә үзегезне уттан ябыгыз ди Расулыбыз саллаллаһу алейһи ва сәлләм. Бу хәдис нәрсәдән каян алына? Чөнки ул килеп миннән сорый, ягъни ул мохтаҗ. Менә бу даурда без хәзер күрәбез бит шушы мохтаҗлыгын кайбер кешеләр үзләренә бизнес итеп ниткән. Ул аның хөнәр. Ул аның хөнәр. Мәсәлән, бер шушы соцзащита вәкилләре белән утырып сөйләшкәндә әйтәм, менә ничек тора идегез бергә, хәзрәт ди, менә безнең бу светофорда күргән идеңме теге аяксыз кеше? Без битти анарга пенсиядә, нәрсәләрдә бөтенесе түләнелә, без үзебез түлибез. Без килеп торма, синдә бар бит торырга, ашарга нишләп? Сиңа бит хәзер полиция килеп штраф яза. Бу килеп безгә җавап бирә. Ярар, язсыннар ди нәрсә. 500 сум язалар да, мин ярты сәгать эчендә ул акчаны җыярмын ди. Җыярмын ди. Ул вакытта менә шушы гөл сорап-сорап тору ул гынах дип санала. Ләкин менә без биргәндә карарга тиешбез, кемгә бирәбез. Менә без хәйрен бирдек, ул хәйрен нәрсәгә кулланыр. Мәсәлән, күп мәчетләр янында без күрәбез, җумга халык килә торган вакытта басалар булар. Бездә дә басалар, мин һәр берсе белән сөйләшәм. Нәрсәгә җыясың? Хәзрәт, операция. Ярар әйтә, менә безнең комиссия бар, документларны алыгыз, кирегез, комиссия карасын, әгәр дә шиң сезгә операция кирәк икән, мин минбарга басып, әйтермен, җәмәгать, шу хатлы операциягә кирәк, рәхим итеп, ярдәм итегез дип сорармын ди. Ләкин менә күпме шулай тәкъдим иткән кешеләр, кемнәр менә болай баскан, берсе дә кермей. Чөнки ни справкасы, ни документы, ни нәрсә, мәчеткә килгәлиләр. Хәзрәт, менә мин Мәскәүдән Мамадышка барам. Минем бөтен нәрсәне ырладыралар, акча бирегез әле менә юлга. Карыйм, аяклар урында, куллар урында, менә кар, менә көрәк. Моны шыз тартасың да, вокзалга алып барып, сезне автобуска утыртып җибәрербез. Шыксаң, көрәк тә ята, кар да ята, бу юк. Ярар, бездә имамнарда үзебезнең төркемнәр бар, мәсәлән, WhatsApp-та төшерәсең аны, җибәрәсең дә, җигитләр, хәзрәтләр, сездә булдымы? Ә, бездә булды, бездә булды, бездә булды. Менә шулай бизнесмен бу. Бизнесмен. Менә шуңа күрә биргәндә шиң мохтаҗ микән ди без игътибар итик. Һәм мохтаҗларны әллә кайлардан, Африкадан без эзләмик. Нәрсәдән? Чөнки менә садаканың бирү тәртибе бар. Мәсәлән, зәкатны да иң беренче без туганнар арасыннан карыйбыз. Менә туганнар арасында мохтаҗ булганга без ярдәм итәбез. Туганнарыбыз арасында юк икән, күршеләрдән. Күршеләрдән юк икән, мәхәлләдән. Менә шулай карыйк. Менә һәр бер мәчеттә бар язу, кая менә шул ук мохтаҗларның исемләре, нәрсәләр язылган. Шуңа күрә менә шундый аферистка, бизнесменга бирү һәм бирмәү гынахы юк Алла бирсә. Алла бирсә, әлбәттә, биргәндә ул һәр вакыт савап кешегә. Алганга гына гынахы булыр.
Менә бирмәүнең иншалла гынахы юк, әгәр дә без аны шын, ул безне алды, нитә, ә мин хәзер анарга бирәм, ул аракыга аны тотар дип, шунда без аш пешерик тә аш кертеп бирик. Иншалла менә әти-әниләребезне, әби-бабайларыбызны искә алыйк әле, идә берәр тәмле әйбер пешергәндә һәр вакыт безгә биреп бит, күршегә кертеп бир әле дип җибәрә иделәр. Күршегә кертәсең, күрше дә буш кул белән җибәрми, берәр нәрсәне салып җибәрә бит. Менә ул гадәт кайтсын иде, булсын иде. Ә менә шундый аферистларны безнең сәбәпле бу бизнеска әйләнгән һәм без аларга бирү сәбәпле. Без аларга бирү сәбәпле, шуңа күрә аларны әзерәк менә шушы бизнестан нитик. Операция кирәк икән, документ бир, нитәрбез. Эш кирәк икән, юл кирәк икән, әйдә эшләтик, барырсың. Менә аны нитик рәхим итеп. Бирмәүнең иншаалла гынахы юк, әгәр дә ул безне алдый. Яки инде сез әйтмешлим, шул хусус защиталарга ниләргә әйдә менә кардаш, син мохтаж икән, ул бара мисен шундый соц защитага, анда сиңа ярдәм итәләр дисәләр, алар бәлки барырлар, бәлки кашырлар дигәндәй. Ул ягы да бар, син тем более безнең зәкат, хәйрия фондлары бар, инде әйдәгез адресын бирәм, бергә барабыз, алып барып куям дип әйтеп була бит. Кием кирәк икән, алар бирәләр дип әйтеп була. Аннан соң хәзрәт шул ук, мәсәлән, без алдагы тапшыруларда сез менә сөйләшкән идек, сез әйттегез, мисал китердегез. Кибеттә һәр вакыт берәү сорап тора иде, мин ипи алып бирә идем, миңа шунда сатучы хәзрәт алып бирмәле, ипи ул миңа ипиен кире кайтарып, акча ала таләп итә дип. Андый чаракларда булгалый, менә шул ипи белән дә хәтта ки биргәч тә, теге белмәсең, менә чыннан да теге, әйдә мин ипи алып бирәм әле, күңелдә уйлап куйдың инде бу ипине алгач инде, алхамдулла, ипигә сораган икән чыннан да дип, син чыгып кына китәсең, ул ипине кире бирә. Бу чаракта гынахы буламы кешегә? Бирген кешегә гынахы юк. Менә гомумән, хәтта без гынахлы кешегә бирсәк тә, ихлас күңелдән, мин бит уйлыйм, ул яхшы кеше, шиң мохтаҗ, бирдем, миңа савап. Менә анарга ул алдаган өчен, без бирген хәйер акчасын аракыга тоткан өчен анарга гынах, безгә юк. Менә шуны белик, онытмыйк, ярдәм итик, чөнки пәйгамбәрбез даурында булган иде. Хәтта аннан соң инде пәйгамбәрбездән соң берәү зәкатны алды да, и төнә бер кем күрмәсен дип кемгәдер бирде. Иртән гау-гау китте бөтен шәһәр буйлап, теге зиначе хатынга кемдер акча биргән. Бу бит хәзер утыра карале, минем зәкәтем зәкәт булмады дип тагын нитә. Тагын ниндер гынахлы кешегә әләгә. Теге алдана, алдансак та безгә савап. Менә алдаган кешегә гынах, Алла Тәала сакласын. Ә бу чиратта биргән вакытта без тикшергә тиешме кешене? Мәсәлән, уйларга сорашырга, мәсәлән, ул кеше бит инде йөри икән, димәк, бер генә көн йөрмәскә мөмкин. Калган кешеләрдә, мәсәлән, шул охранниклар барды, ниләр барды сорарга була. Бу кешене күргәнегез бармы? Нәрсәм акча алгач кая бара, нитә бара? Без сорарга тиешме? Мәсәлән, әгәр дә шиңшеңдан зур сумма бирәсе килсә кешегә. Әлбәттә, тикшерергә кирәк, чөнки хәзерге дәврдә алдау бик таралган. Бик таралган күп кеше менә сездән дә күп еш шушы сорау килә бит, теге эшләмичә акчаны эшләргә өйрәнгәннәр. Менә ул мәсьәләдә әлбәттә сак булыйк, тикшерик, карыйк һәм тиешле, менә сез әйтмешли, шушы зәкәт комитетлары аша, мәчетләр аша без шулай ярдәм итик. Мәсәлән, кайбер илләрдә шкаф тулы кием кимисез, менә мәчетебездә без аларны җыябыз, мохтаҗларга таратабыз, китерегез. Кемдер, хәзрәт, минем итләр менә курбаннан калды, китерсәк ярыймы? Әлбәттә, без аларны кабул итеп, мохтаҗларга таратабыз. Ләкин бездә уже тикшерелгән мохтаҗлар. Кашан без бит аны күрмибез, ә менә син аның иенә кергәч, аннары менә соцзащиталар, пенсионный фондлар белән, кемнәр белән шушы язуларны тикшергәч, карагач, күршеләре белән ул күренә, кем нишек нәрсә. Мәсәлән, курбан итләрен таратканда бит кайбер бер ишекне ачасың, аннан шу хатлы перегар белән сине бәреп китә. Менә кайбер игә керсәң, шин күренә бик мохтаҗ. Хәтта ул ю-ю хәзрәт миңа бер нәрсә кирәкме, бөтенесе җитә. Шунда ук менә мохтаҗларны без ерак эзләмик. Мәсәлән, бер ханым килгән иде. Хәзрәт ди, менә минем ди бабайны озаткан идек, ике бүлмәле квартир, шуны бер бүлмәлегә алыштырырга телим. Мин үземчә акыллы дип анарга аңлатам, анда бит файда әз, нәрсәгә сиңа зыян гына күрерсең. Шунда бу ханым җылап, миннән сүз ала, балаларыма гына әйтмә, мәсьәлә ди анарда түгел, бабай исән чагында, бабайның пенсиясын алып, без ди дару ала идек, һәм ашы идек ди. Минем пенсияны квартплатага түли идек, хәзер бабай юк. Минеке генә калган. Минем менә ашарга да, квартплатага да, даруга да җитми. Квартплатасы әзрәк булмасмы икән?
икән дип, ул безнең әниебез, апабыз, әбиебез булырга мөмкин. Шуңа күрә әллә кайларда, хәзрәт, мин менә анда, шунда бирдем, монда бирдем. Син әзрәк борылып, апаңа, туганыңа, якыннарга кара әле, аларга ярдәмләр дә күрсәт. Чыннан да. Зур рәхмәт һәм хәзрәт кенә күңелсез алып китте, чөнки чыннан да без каядыр бик күскә, югарыга карыйбыз, ә бөтен бәлә-каза ул безнең аяк астында булырга мөмкин. Һәм абынмыйча без аны күрмәскә дә мөмкинбез. Аллаһ Таала сакласын иде һәм һәр беребезне мондай язмышлардан уздырса иде иншалла. Читләтсәрсә иде. Инде хәзрәт тагын бер кызыклы сорау. Исламда сетевой маркетинг рөхсәт ителгәнме дигән, бу инде чыннан да бу мөмкиннең бер бәләсе дип әйтим аны, яки киресенчә күп кенә кешегә коткару юлымы, чөнки мәсәлән, декретка чыккач, тагын нәрсә эшләгәч кемдер әйтә, менә минем әле ипотекам да бар бит, кая барасың ди. Һәм төрле эшләргә кереп китәләр, һәм бу мөмкиндә иң җиңел идән утырып эшләтә торган эшләрнең берсе ул сетевой бизнес чыннан да һәм менә тамашачылар шуны сорау биргәннәр. Гомумән, җәмәгать, монда без бит хәзер сетевой маркетинг бөтен нәрсәгә әйтәбез. Әмма шул ук кибетләрдә сетевой булырга мөмкин. Башка әйберләр аларны аерым утырып карарга кирәк. Ничек сатабыз, нәрсә сатабыз, каян акча керә, ничек керә, керәме ул акча, ә миннән суырып-суырып кына барамы ул акча. Менә ул мәсьәләләрен, күп-күп мәсьәләләрен карарга кирәк. Карарга. Ансыз җавап бирми. Әгәр дә ул, мәсәлән, мин менә 1 сумга алдым, һәм мин подписчик бит, 1 сумга ал миңа бирәләр, мин 2 сумга монда саттым, менә 1 сум миңа файда. Һәм ул бер яктан сатып алу һәм ул рөхсәт ителгән. Әгәр дә ки, менә безгә керер өчен шу хатлы син әйберен сатып алырга тиешсең, һәм синең өеңдә ярты и бу әйберләр син инде кемгә ничек сатыйм, синнән суырып торалар гына. Ул әлбәттә уже икенче мәсьәлә, бик тыелган, Алла сакласын. Менә шул ук сетевой маркетингка төзелгән, ул менә күптән генә тегел янган пирамидалар, күпме гаиләләр менә күпме киләләр хәзер мәчеткә дә, хәзрәт, эшкерегез безне, акчасыз да калды, кредитлар да калды, суицид фикерләре дә башка килә, ни эшлим дип башларын тоталар, чөнки халык алданда менә 1 сум саласың да, сиңа хәзер ай саен 1 сум кайта бара, кайта бара. Менә ул алдау булып чыкты, әмма пирамида алдау дигән әйбер. Шуңа күрә гомумән, әгәр дә галимнәр фикерен карасаң, шул ук теге сетевой маркетинг менә бик яхшы әйбер түгел, шикләнгән әйбер, ләкин һәр берсен аерым, бәлки сезне белән нишектер башка тапшыруларда аерым карау кирәк. Аерым карау кирәк. Әгәр дә ул миңа гаиләмә акчаны суыра-суыра, мин менә вроде акча кергәндә шул ук акчасы күренми, ул вакытта бик шикле әйбер, бик тыелган, Алла теле сакласын. Иншалла идегез әле бәлки киләсе тапшыруларда шуннан да инде тамашачыларыбыздан бу турыда төгәлрәк сораулар килде, мәсәлән, шартлары белән без булайрак эшлибез, булайрак эшлибез, хәзрәт, бу очракта хәләлме, бу очракта харармы дигән, сез дә үзегезнең сорауларыгызны яза аласыз, аларны әлеге экранда күргән адресларга юллагыз, без аларны иншалла өйрәнеп, бәлки әйткәнебезчә хәзрәт белән аерым шушы темага гына тапшыру ясарбыз, чыннан да зур тема, кирәкле тема. Бу көндәге үзебезнең кәсебебез хәләл булса иде, Аллаһ Таала насыйп итсә иде, хәләл ашап, хәләл кәсеп кылырга иншалла, иншалла. Хәзрәт, алдагы сорау: кеше гаурәте кендектән тезгә кадәр санала. Бу иратларны язган инде бу кеше иншалла. Бу сәбәптән билгә, бутларга массаж ясатырга ярыймы? Монда җәмәгать гомумән ирләргә ир ясаса, әлбәттә ул теге шифасы, мәсәлән, аның ниндер шире бар, һәм ул шуны салмыйча, нишләтмичә, ул өстән аны массаж ясата, ул ярый. Әгәр дә, мәсәлән, мин ират, килдем, яттым, монда матур гына кыз чыга да миңа массаж ясый. Бу ират бит шифасы турында уйламас, әмма әллә нинди менә тию дә, ниту дә ул гынах булыр, Аллаһ Таала шунлардан сакласын. Хатын кыз хатынга ясый ала, ират иратка ясый ала. Гаурәт җирләрен ачмыйча ниту хәйлерәк. Мәсәлән, хәтта без менә мәйтне юганда, мәйтне озатканда без бит аны юабыз, гусылләндерәбез, һәм шунда гаурәт җирләрен без каплап юып чыгабыз, юып чыгабыз. Менә ул яктан Алланың рәхмәте белән ачмыйча нишләп
эшләтмичә ясату рөхсәт ителә. Гаурәт булмаган җирләрен әлбәттә япмычә эшләтеп була, ләкин иргә ир, хатын-кызга хатын-кыз ясатырга тиеш. Иншалла хәзрәт. Иншалла бу сорауга җавап кайтарабыз дип өметләнеп калабыз. Хәзрәт, алдагы сорау бераз гына катлаулырак һәм бераз гына күңелсезрәк. Булай дип язалар. 17 яшендә үз-үзенә кул салган егеткә җеназа намазы укыламы? Аллаһ тәгалә тиенисенә сабырлык бирсәм, гомумән яшьләр, менә без бит бөтенебез яшь идек. Әмә хәзер үзебезне хәзер дә яшь дип хис итсәк тә, 30 ничә яшьтә булсак та, менә төрле хәлләр булган. Төрле авыр хәлләр булган. Ашарга да әйберләр юк иде, киергә әйберләр дә юк иде. Менә нинди авыр халәткә эләкмәсәк тә, Аллаһ Тәгалә Коръәни китабында нәрсә ди? Мин сезне авыр хәлдән чыгарырмын. Аллаһ Тәгалә нәрсә ди? Коръәни китабында тагын башка аяте кәримдә сез күтәрә алмый торган әйберне мин сезгә бирмим. Ягъни нинди авырлык килде? Нинди кайгы-хәсрәт килде? Без күтәрә алмый торган әйберне Аллаһ Тәгалә бирми. Шуңа күрә менә яшьләргә әйтәм, ашыкмагыз, балконга менмәгез, түбәгә менмәгез, килегез, әйдәгез мәчетләргә. Менә минем телефоннарым бар, менә хузур аша языгыз, килегез, әйдәгез сөйләшик. Нинди авыр хәл булса да, Аллаһ Тәгалә чыгара. Чыгара. Шин, менә университетта әле яш укыйбыз, ахыргы курс, иләндем, квартира арендада. Хәзер квартирага түләргә вакыт, холодильникны ачсаң буш, бер тиен акча юк, нишләргә дип. Һәм бездә ул вакытта университетта Габдурашид хәзрәт проректор бар иде. Шундый ух, без аны ректордан да күбрәк курка идек. Әгәр дә ул үзенә шакара икән, бу ягъни сине университеттан яки куалар, яки выговор бирәләр. Ярар. Шундый менә халат авыр нәрсә университетка керәм бу каршымда. Ә, Рустам, ярар ди, дәрескә хатлы кереп чыга ла ди. Бетте әйтәм, нинди гунахым бар икән, нишләдем микән дип, әле университетның старостасы, нинди нәрсә микән, кемне кыйнадыкмы, нәрсә булдымы. Әһә, шулай кердек, ә бездә җигетләр белән шундый сөйләшү иде, әгәр дә аңарга керсәң, берәр оправдательный сүз дәшсәң бетте. Шуңа күрә менә шулай утырып баш белән селкергә кирәк. Ярар, кердем, утырдым. Менә ди, улым, ураза бара бит. Бер кеше килде ди, бер бай. Акча фитра садакасын, зәкәтен бирде ди. Берәр шәкерткә бирерсез дип әйткән. Мин ди аннан да моннан да уйладым да, менә син иләндең дә, авырдыр, сиңа бирергә булдым ди. Ягъни бу кешедән исключить, расстрелять, әллә нинди нәрсәне ишетергә әзер булган идем, ләкин Аллаһ аның аша мәди биргән. Әмма квартираңа түлә, ризыкны ал дип биргән. Шуңа күрә нинди авыр халат булмасын, ул яшьләргә, кемнәр үз-үзенә кул салырга уйлый, шайтан фикерне кертә икән, әуду биллаһи мине шайтанир раҗим дип, килсеннәр, сөйләшик, нитик. Аллаһ Тәгалә бөтен эштән, бөтен авыр халаттан чыгара. Ярар, Аллаһ сакласын, истәгъфирулла, бу бәндә шушы гунахын кылган. Җиназада безнең ханафи мазхабында имам, то есть ул юла ни телә, имам үзе басмый. Имам басмый, муазинны ярдәмчесен берәр бабайны бастыра. Нәрсәдән? Чөнки башкаларга тәэсир булсын, карале, хәзрәт үзе басмады, моның зур гынахы икән дип ниту. Дуга мәсьәләсендә әлбәттә аларга без дуга кылабыз, чөнки ул шул зур гынах кылган булса да, иншалла мусульман, шуңа күрә без дуга кылабыз, күбрәк әти әнисенә сабырлык телибез, чөнки үзе үстергән малае шулай кылган, истәгъфирулла, Аллаһ сакласын. Нинди авыр хәл булмасын, Аллаһ Тәгалә ул халәттән чыгара, ярдәм итә. Аллаһ Тәгалә без күтәрә алмый торган әйбер безгә бирми. Шуны онытмыйк. Шуны бөтен яшьләргә, бөтен бала анакларга әйтик. Иншалла, иншалла шулай булсын, ирешсен иде. Инде безнең әйткән сүзләребез, җавапларыбыз һәрберегезгә ирешеп барсын иде. Алла бирса, Алла бирса. Инде хәзрәт шушы тапшырудагы соңгы сорау. Былайрак яңгырый. Ир-ат кешегә ничә айга
бу иң күбе командировкага чыгып китергә ярый диелгән. Менә ул җәмәгать бу командировка әлбәттә без аңлыйбыз. Менә хәзер авылларда эш юк. Һәм Сибиргә йөриләр, Мәскәүгә эшкә йөриләр, Казанга эшкә киләләр. Менә ул бик начар, гаиләләргә бик зур тәэсир итә, чөнки балалар әтине күрмичә үсәләр. Мәсәлән, мин менә Казанга мөфти хәзрәт безне күчергәч, гаиләм әле анда калган иде бу бүлмәдә, һәм ял көнне шулай кайтып йөри идем. Бер көнне хатын әйтә ди, менә Әхмәт улым нәрсәдер кылган, аны орышам ди, әтиен килгәч әйтәм, шунда улым әти кайтканчы онытасың. Әйтәм, бетте, стоп. Әмә гаиләне алып, гаилә бергә торырга кирәк. Шуңа күрә мөмкинлеккә карап, җәмәгать менә шушындай командировочный эшләрдән ераграк булсагыз хәйлерәк. Менә бергә эшли торган, бәлки ул Сибиргә йөрисез икән, бәлки гаиләне дә анда бергә торагыз. Чөнки бергә тору хәйлерәк. Ирләр тәрбиясез балаларга үсәргә бик авыр. Ирләр тәрбиясе кирәк. Ирләр тәрбиясе кирәк. Шул ук мәсәлән, башка теге дальнобойщик профессиялары. Әмма кашан менә карыйсың, ул бит сәгать көнләп, айлап өйгә кайтмый. Өйдә елына 3 көн була икән. Елына өйдә 3 көн. Шулай берәү сөйли, хәзрәт, менә кая гына булмадым. Әйтәм, менә син шулай йөри-йөри, синең балаларың башка берәр иратка әти дип әйтерләр дип куркмыйсыңмы? Әлбәттә булырга мөмкин. Син берәр көнне кайтасаң да, анда башка кеше утыра, чөнки син идә юк, тәрбия бирмисең. Хәзрәт, мин бит акча җибәрәм. Акча акча белән, ләкин әтинең тәрбиясе, әнинең тәрбиясе булырга тиеш. Шуңа күрә ирләр өчен командировкага китү әлбәттә бик зур булмасын. Монда ничә көнлек дип әйтеп булмый. Кагыйдасы юк. Кагыйдасы юк, ләкин гаилә бергә булырга тиеш. Менә бит бер тапшыруда сөйләшкән идек. Талашсалар да бер кроватта ятырга тиешләр. Ятырга тиешләр. Шуңа күрә хөрмәтле ирләр, әйе, ул экзотик йөрисез анда, машинадамы, каямы, ләкин сез гаиләне булдырдыгыз, гаиләне тәэмин итүдә, гаилә белән көн төн бергә булу да сезнең вазифа. Кайда гына булдым, өйдә генә булмадым дип кебек килеп чыга инде бу. Алла сакласын. Алла сакласын. Чыннан да безнең кемдер ерак юлга сәфәргә китеп, өйдә 3 көн, 4 көн тора, менә елына кемдер эш буенча 2-шәр, 3-шәр айга китә командировкага, кемдер 1 айга бара, ләкин шул ничек кенә булмасын, бу көннән бер тәге бәласе дип әйтик инде. Әмма шундый гаиләләр дә бар хәзрәт, киресенчә менә бу көндә мин гаилә кургач алай йөри алмаячакмын, миңа хәзер акча эшләп калырга кирәк дип, 30-40 яшкә кадәр кайберләре карьера артыннан куып булсын да, хәтта ки каядыр читкә китмичә дә, монда үзебезнең Казанда булсын, мәсәлән, эшләп гаилә кормыйча йөрүчеләр бар. Мәсәлән, 30 яшкә, 40 яшкә андый кешеләргә нинди киңәш бирергә була? Мәсәлән, башта әйтәм, мин башта акча эшләм ди. Монда кыз балаларга аерым әйтәсе килә, ирләргә аерым, мәсәлән, без әти әниләр дә кайбер вакыт гаепле, үзебез менә шушы балаларыбызны баштан машинаң булсын, баштан диплом булсын, баштан иең булсын, аннары кызым кияүгә чыгарсың, хәтта үзебез кызыбызга ипотекасын алабыз. Менә аның хәзер торырга урыны бар, әмма яхшы гына эше бар, машинасы бар, аларга нәрсәгә кияүгә чыгу? Нәрсәгә? Менә ниндер ират килеп үз наскиларын ташласынмы? Әмма миңа пешер, мин бүген менә бу нәрсәләрне ашамыйм, миңа башка ризык пешер дип әйтүгәме? Әлбәттә, менә шуңа күрә хөрмәтле әти-әниләр, хөрмәтле кызлар, бер менә күрше булган милләттән сораган идем, әйтәм, сез кызларыгызны ничә яшьтә кияүгә бирәсез? Хәзрәт, дип без тырышабыз, менә 20 яш булды икән кияүгә бирергә. Киевгә бирергә тырышабыз, чөнки аннары ди эш башлана, башка нәрсәләр башлана, һәм бала табу, ул бит бөтенесе менә хатын-кызга бик кирәкле әйбер. Шуңа күрә кызларыбыз үскән, без җәмәгат әйдәгез, әгәр дә телибез анарга квартир булдырырга, өйләнсеннәр, кияүгә чыксыннар да, без аларга квартир булдырыйк. Аларныкы булсын, нитсеннәр, торсыннар, булсыннар җәмәгать. Аерым менә кызга торырга урыннар, нәрсәләрне булдырып, менә күпме кызларыбызны күрәбез бит, бик яхшы кызлар, бик матур кызлар, бик акыллы кызлар, ләкин җигитләр алар янына килергә дә курка.
Без, мәсәлән, безгә ярдәм итүче үз кызына яхшы гына машинасын алган, яхшы гына укыган, бу нәрсә әйтәм, ничек качан хәзрәтти янына да килергә куркалар. Килә, ул теге зур-зур машина белән институт янына килеп җиткән, матур гына кыз чыккан, җигитләр инде теге үзе стипендия ашап яши, үзе ялкыннарда стройкада эшли, башка нәрсәләр ничек ул кызга. Менә без әти әниләр үзебез кызларыбызны шундый халәткә куябыз, һәм кызыбыз 30-40 яшьтә кияүгә чыга алмый. Шуңа күрә иртәрәк менә бер нәрсә булмаганда, менә һәрберебез бит безгә никах укыганда бездә нәрсә ике кашык булгандыр, хәтта шушы ике кашык та булмагандыр. Әлхәмдүлилләһ, Аллаһ Тәгалә бирүче, ризыкны бирүче, шунда тәвәккәл кирәк. Аллаһ Тәгалә парлы итеп яратты. Ә җигетләрне, әлбәттә, җигетләр монда иң беренче мәсьәлә ул гаиләне булдыргалу өчен тәэмин итәргә тиеш. Шуңа күрә, әйе, ул һөнәргә өйрәнгәч, менә шушы һөнәр булу белән ул иләнсен. Иләнсен. Ул нитсен, гаиләне кырсын, алып барсын, алып барсын. Хәзрәт, ну менә бит кызны сарайм, бирмиләр. Бирмиләр. Әйе, алар чөнки күрмиләр, син һөнәрлеме, юкмы? Син күрсәт, синең кулларың тиешле урыннан үскән нәрсәләр. Кемдер әйтәм, синең һөнәрең нинди? Хәзрәт, мин менә юрист. Яхшы. Юрист булып эшлисеңме? Юк әле, менә әле эш юк әле, менә аннан-моннан йөрим. Аңлашыла, мин дә сиңа кызымны бирмәс идем. Башкасы да бирмәс, чөнки эшең юк. Әмма һөнәрең юк. Әйе, укыдың, молодец, ләкин эшли белмисең ул һөнәр буенча. Менә шунда ирләргә, әлбәттә, уйлап, фикерләп, тиешле һөнәрне өйрәнсеннәр, һәм шунда ук гаиләне карарга тырышсыннар. Тырышсыннар. Ул яктан менә без гаилә мәчете буларак рөхсәт итсәгез, сезнең менә аша безнең мәчетебез янында Адәм белән Хава үзәге бар. Ул таныштыру, гаиләләрне булдыру, гаиләләрне саклау үзәге. Шунда рәхим итеп сезнең аша мөрәҗәт итсеннәр, Я Раббым. Без шунда сезгә парны табыйк. Һәм әгәр дә гаиләгездә нидер тавыш чыга икән, сез дә безгә мөрәҗәт итегез. Ул тавышларны да битерергә без тырышабыз. Килегез, чөнки менә җәмәт кеше уйлый, мин үзем генә будым. Сез үзегез генә түгел, сезнең әти әниләрегез, әби бабайларыгыз, без имамнар, менә Казанда гына ничә мәшет, без сезнең янда, без сезнең яклы, без сезгә ярдәм итәргә әзер. Әзер Алланың рәхмәте белән, безнең акылыбыз белән, безнең телебез белән, безнең хикмәтебез белән без булышырга әзер. Рустам хәзрәт, аннан соң әле медальнең икенче ягы да бар, мәсәлән, шул 30-40 яшь кенә булсын, хәтта ки 20 яшь булсын, сихер бар нәрсә дип әйткән пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи вәсәлләм. Әйтәләр бит, ничектер менә иләнә алмыйм, иләнәсем килә. Инде менә бер караганда әтиене таныштыра торган кеше дә бар, ничектер менә ятмый, мин аны теге матур дип тә күрмим. Шул вакытта әйтәләр, бәлки аларга теге бозым кергәндер дип. Бу очракта динебез нәрсә дип әйтә? Мәчетләргә килсеннәр, эшкерик. Килсеннәр Алланың рәхмәте белән. Бызым бар, ул хак. Чөнки шайтан ләгънәтуллаһ алейһи өчен иң хәерле гаилә булмасын, гаилә таркалсын. Иншаллаһ, бу сорауга да җавап таптык дип уйлыйбыз инде. Һәм Аллаһ Тәгалә һәрберебезне шушы шайтан вәсвәсәләреннән ерак кылсын, имин кылсын, үзенең тугры кулларыннан кылып, инде югары җәннәтләргә ирештергән насыйп булсын. Амин. Хөрмәтле хәзер тамашачылары, эфирда имамнан сорык тапшыруы иде. Инде үзегезгә кызыклы булган сорауларны сез дә менә шушы түбәндәге адресларга юллый аласыз. Иншаллаһ, без аларга хәзрәтләребезне чакырып, инде анализлап, шушы студиядә җавап табарга тырышырбыз. Рустам хәзрәт, сезгә монда килгәнегез өчен, тәфсилле җавапларыгыз өчен зур рәхмәт. Аллаһның рәхмәте булсын, сәлеме булсын. Без сезне мәсәл булашабыз. Ассаламу алейкум ва рахматуллаһи ва баракатуһу. Ва алейкум ассалам ва рахматуллаһи ва баракатуһу. Хөрмәтле тамашачыларыбыз, без дә сезгә ассаламу алейкум ва рахматуллаһи ва баракатуһу. Бары тик изге теләктә калабыз.